Өфөлә водительдер юлдардың насар булуына борсыла. Без транспорт һалымы итеп түләгән аксалар кайда китә дип явап талап итүчеләр дә бар. Башкала уртаһында йөк машинаһының сукырга төшеп китүе уларны түземлегеннән тамам сыгарды. Ә бит ел һайын юл төзелешенә миллиардлаган һум акча бүленә. 2010-2015 елларда гына Башкортстанда юллар төзүгә һәм уларны тиешле тәртиптә тотуга 57 миллиард һум акча юнәлтелгән. Быел республикала 407 сакрымда юл төзекләндереләчәк. Буның өчен 11 миллиард 157 миллион һум акча бүленә. Справедливо критикуют. Почему дорожная отрасль превратилась в самую отсталую, самую критикуемую, самую разнесчастную со всех точек зрения? Вот что сегодня интересует людей. Почему? Почему? Мы же сотни, тысячи писем получаем, что дороги отвратительные. Был хакта республика башлыгы Башкортстанда юлдар һалырга уйлаган Ырымбур ширкәте менән танышканда белдерде. Ширкәт сетил технологиялары кулланып юлдарды һаклаучы заманса япма эшләргә өйрәнгән. Ошондай ук технология Белоруссиялда кулланыла һәм юлдар 8 елга тиклем һаклана. Ширкәт узган елда тәҗрибә рәвешендә Дим бистәһендә яңа технология буенча юл эшләгән. Оның озынлыгы 2 сакрым самаһа, киңлеге 7 метр. Юлда бер генә сукыр да юк. Төзүчеләр яңа япма менән 5 километрга тиклем юлды 10 сәгать эчендә түшәй ала. Бында елына 250 мең тонна асфальт сыгару карала. Тәүдә ул Өфе урамнарына яеләчәк.